Хәерле көн, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген безнең студиябызда кунак бар. Ул Фәрхәт Фатхуллин. Фәрхәтнең кем икәнен мин әйтмим, ул үзе белән үзе таныштырсын әле. Хәерле көн, Фәрхәт. Исәнмесез. Менә без сезне тәрҗемәче буларак беләбез. Сез әле менә соңгы вакытта исемегез интернетта нык шаулап торды. Ансы турында бераз соңрак. Иң элек үзең белән таныштырып кит әле. Кая туыбыздың син? Мин 4-нче буын Казан малае дип әйтик. Казанның Мәскәү районында тумышымнан бирле Мәскәү районында яшим. Анда Мәскәү Киров районының төрле мәктәпләрендә укыдым. Казанда университетлар бетердем. Менә татар мәктәбендә укыдыңмы Казанда? Казанда татар мәктәбендә 2 елда 2 ай укырга насыйп булды миңа соңгы елларымда. Нинди мәктәптә укыдың? Балаларым укыган 2-нче гимназияга мине татар телен тиешлечә белмисең дип кабул итмәделәр. Нәтиҗәдә татар төрек лицейына кабул ителде. Менә Фәрхәт, татарча син бит инде Казанда туып үскән татар егете, татарча сөйләшәсең. Синең төп белгечең тәрҗемәче. Кайсы телләрдән тәрҗемә итәсең? Мин үз тормышымда 6 тел белән шикләндем. Димәк, мин бөтен 6-сында үзем өчен якын һәм дә ана теле булмаса да туган тел буларак күрәм. Бөтенсеннән башкасына да тәрҗемә иткәнем бар. Менә нинди телләр? Татар теле, рус теле, инглиз теле, тагын? Татар теле ана теле, башкалар туган теле генә дип карыйм. Калганнары француз, төрек, итальян. Менә алар буташып бетмиләр берсе белән берсе. Сезнең башыгызда татар теле белән башка телләре буташмаганы кебек, минем башымда да бу. Синеке күбрәк бит. Барыбер баш мие шундый бер ул. Сез телне яки бер мәдәниятне үзегезгә бер матур кием буларак киесез икән. Сез аны бу киемне башка киемнән айырасыз, әлбәттә. Менә анысы да шулай, нейроннарда ул шулай языла. Менә фикерләгәндә, уйлаганда кайсы телдә уйлыйсың? Кайсы телдә сөйләшкәнемчә, шул телдә уйлыйм да инде. Шулай уйланда. Менә өйдә сөйләшкән вакытта кайсы телдә аралашасыз иде? Өйдә мин русча һәм татарча сөйләшергә тыйдым. Дус иптәшемә дә, балаларга да. Соңгы арада өйдә күбрәк инглизчә сөйләшәдек. Ләкин кичкенә балаларга фақат шул французча, төрекчә, итальянча мультиклар күрсәтеп үстеләр. Бөтен балалар караган мультикларны фақат интернеттан, планшеттан карыйлар иде. Башта мин балалар белән шул атна көннәре буенча французча, төрекчә, итальянча сөйләшәдем. Ләкин дус иптәшем шул вакытта русчага күчә башлагач, нәтиҗәдә мин берничә ел узгач инде фақат инглизчә булсын дип балаларның башында кимендә менә бу 3 тел, татарча, русча һәм инглизчә нык формалашсын дип бер ара фақат инглизчә сөйләшкән идем. Хәзер инде балаларым үсте, кызыма 13, улыма 10. Икесе дә татар гимназиясында улым әле укый, кызым быел гына башка мәктәпкә күчте. Аның өчен ягъни русчасы да, татарчасы да, инглизчәсе дә сеңгән, димәк, кире кайтып, менә соңгы арада французча, төрекчә, итальянча кайттым балалар белән аралашуда. Хатным белән исә инглизчә генә дәвам итәм. Ләкин ишек бусагасын узгач, хәтта подъездда да инде татарча, то есть урамга чыга барам икән, урамда татарча. Гел татарча. Гел татарча. Аның өчен хәтта шул катнаш балалар бакчасына йөргән олы кызым да менә гел татарча гына урамда сөйләшкәч, аның белән татар мине кабул итмәгән татар гимназиясына, Камария-Зиннурда кызымны кабул итте. Димәк, кызның белеме күбрәк. Бардыр инде, әлбәттә. Һәрбер киләчәк буын кишлерәк булырга тиеш. Фәрхәт, менә бу телләргә мәхәббәтне кем тәрбияләде сиңдә? Белмим. Авыр, әлбәттә, анда татар һәм рус теле үзе тәрбияләнәдер. Әлбәттә, әби-бабайлар, әнием, башкалар, әтием артык сөйләшмәйдер. Татарча менә хәзер һаман да әле теге улым, теге
саясат, иктисад белән аның арасы нәрсә, кайсы экономика, кайсы политика дип сор бар. Әлбәттә, инде беренче чит ил телем булып француз теле булды. Анда инде мәктәп укытучыларым, алар инде мин 2нче сыйныфтан башлап чит ил телләрен өйрәнәдер. Авырып киткән идем, аннар әйтик куып өйрәнергә туры килгән иде. Менә укытучыларым әйтәне борчылма, егет, һәрбер телне үзләштереп була, әзрәк кенә тырышлык кирәк. Тормыш дип әйтсәк дөресрәк булыр. Фәрхәт, менә быел сине ел җәмәгатьчелек Википедия буенча иң беренче урынга сине чыгардылар, әйбәт. Менә нәрсә ул Википедия? Бәлки аңлап бетермәүче кешеләр дә бардыр. Аңлатып китә, кыскача гына дип әйткәндә, нәрсә ул Википедия? Википедия ул дөньяның бөтен халкы бергәләп яза торган энциклопедия. Ирекле энциклопедия, ягъни теләсәгез, аның материалларын күчереп рефераткамы, үзегезнең китабыгызгамы, үзегезнең әйтик бизнес ишекләренәме, диваргамы күчереп, бастырып, җыйган фотографияларны бастырып, фақат каян алдым дип күрсәтеп кенә куллана алырлык ресурс. Һәм менә бу ресурста анда 300-дән артык телдә үзенең энциклопедияларны үстерә дөнья халкы. Татар телле бүлегебез, татарча Википедия, бүгенге көндә ялгышмасам мәкаләләр саны буенча 69нчы урында. Ләкин бу бер генә проект, анда Викимедия дип хәрәкәте тирәсендә менә бер 20ләп, 30лап шундый төрле проект, анда татарча вики сүзлегебез дә бар, татарча вики хәбәрләребез дә бар. Бу өлкәдә безгә русча вики хәбәрләре бик ярдәм итте. Рәхмәтлебез безнең коллегаларыбызга. Татарча вики өзек үсә бара, татарча вики китап бар. Ягъни смартфоныгыз, планшетыгыз яки компьютерыгыз бар икән, теләсә нинди халыкның булсын, Мукшы булсын, Удмуртның, Татарстанның кебек IT паркларының булуында кирәге дә юк. Керәсең дә ресурсларны кулланасың. Берничә бу система фақат халык тарафыннан финанслана, бөтен дөнья буенча һәр ел берничә 100 миллион доллар җыябыз, үзебез бу инфраструктураны финанслыйбыз, бөтен иреклеләрне өйрәтеп торабыз. Һәм әйтик, һәрбер халык үзенең язмышын үз кулына, һәрбер әби бабай булсын, кулына алырга тели икән, бу технологиялардан, компьютерлардан куркырга кирәкми. Аласыз да өйрәнәсез, эшлисез. Хәтта башкорт вики әбиләре пенсияга чыккан, әйтик, математикамы, рус телеме укытучылары, журналистлармы, дип вики турында өйрәнгәнчә шул кадәр күп еллар Одноклассникта, ВКонтактеда бушлай үтердек дип йөриләр. Менә мәсәлән, мин телим икән, мин мәкаләмне шунда урнаштыра алам, сой бит. Үзегезнең шигырьләрегезне урнаштыру өчен бездә Викихана дигән урын бар. Бу йолдызлыкта проект. Бергәләп нинди булса дәреслекләр язасыз икән, үзегезнең кызыксындырган теманы. Аның өчен вики китапка рәхим итегез. Сез фақат менә белешмә энциклопедик ресурс язасыз икән, бер тема буенча яки шмагыз турында анда инде бу материалларны Википедияга рәхим итегез, языгыз. Менә татар телендәге Википедияны караучылар күпме? Бүгенге көндә татар тел Википедия бүлеге Татнетта 4-5 урынны били. Кичәме берничә көнлек караган идек. Әлеге мизгелдә без 4-нче, Сөембикә журналы 5-нче. Ләкин 10 ел көнгә каядыр бер 2000-дән бераз артыграк айрым смартфондан, гаджеттан дип әйтик, компьютердан кешеләр керә. Һәр көн бер 20ләп мең мәкалә ачыла. Шактый керәләр инде. Шактый керәләр. Ну, әле арттырырга була. Арттырырга була. Һәм дә артыгын да әйтәм. Татар теленең һәм татар мәдәниятенең озын мөддәтле тотрыклыгы өчен информацион мәгълүмати ресурслар арасында Википедияны беренче урынга чыгару мәҗбүри. Чөнки ул менә шул белешмәлек.
Берәр тема буенча иң соңгы мәгълүматны бөтен татар телендә сөйләшүче халык бергәләп җыйган урыны ул татарча Википедия гына. Анда аерым мәкалә авторның мәкаләсе түгел, бөтен халык анарга өсти торган мәкалә. Бүгенге көн әлбәттә социаль шертәлләр ул башка максат, аралашасыз дуслар белән. Интернет кибетләр анда да башкача, сез анда нәрсәдер сатып аласыз. Менә мәгълүмати яктан яңалыклар түгел, менә әйтик белешмәлекләр ягыннан һәрбер халыкка безнең дөньябызда бер 6000 халык бар. Ләкин фақат 300 Википедия телендә Википедия эшли. Һәрбер халыкка үз телен, үз мәдәниятен, Үз тарихын күрсәтә. үз тарихын, үзенчәлеген саклый алырга, күрсәтү алу гына түгел, саклый алу өчен буыннарга тапшыру өчен шундый ресурссыз булмый. Бу инде минем сүзләрем түгел, бу халыкара лингвистлар һәм тел әйберләре белән җанучы төркемнең нәтиҗәләре 2012 елда пәйда булган иде. Аны инглиз телен белүчеләр аны бәйле фәнни җыентыклар урынында таба ала. Фәрхат, син бу бизнес иҗтимагый эшенә бит. Син моңа акча алмыйсың, син моны күңелең кушканча эшлисең. Яисә сиңа моның өчен хезмәт хакы да түләләрме? Юк, миңа хезмәт хакын аның өчен беркем түләми. Менә бу көтелмәгән танылу башыма төшкәнче, хатыным да, әнием дә мине сүгеп йөриләр иде. Акча эшләү урынына яки әйтик тизрәк йокларга яту урынына син монда компьютерда утырасың, кирәкмәгән хобби белән. Бу шул минем өчен хобби иде. Ул минем өчен әти-әниләремнең теләкләре һәм дә үземнең уйлануларым аркасында минем өчен әһәмиятле инструмент булып чыкты. Татар телене сакла, нигә сакларга? Ничек аны саклап була? Дип, менә шундый аны чынлап ничек аны саклап була дип сорауларга үзем өчен җавап эзләп, төрле инглизме, русмы, башка телләрдә фәнни эшләрне укып, менә минемчә бердән бер мөмкинлек икәнен күрәм. Һәм дә бүгенге көндә хәтта менә Кытайда Кытай телле Википедиясына керү тыелган. Төркиядә анда инглиз телле Википедиясында кайбер язылган әйберләр аркасында бөтен Википедияларга керү тыелган әлегә. Башка википроектларга ярый, Википедияга ярамый. Менә Кытай теле эчендә, төрек теле эчендә Википедияның булуы һәм дә үсүе әһәмияте бәяләмәслек кадәр югары. Аллар өчен дә борчылабыз, Алла бирсә вакыт узгач бар илләрдә аның әһәмиятен аңларлар дип ышанып насым килә. Фәрхат, син менә быел җәмәгатьчелек Россиянең иң оста, иң яхшы википедисты дигән шундый бәяләмә бирде. Менә бу исемне ничек кабул иттең? Бу мәсьәлә мине шаккаттырды. Аны мин туры эфирда ишеттем. Фатирымнан безнең башка күршеләребез, Уфадагы башкорт күршеләребез, Якутиядә саха күршеләребез кайбер оларак буын инглизчә аңламаганнарга рус теленә инглизчәдән тәрҗемә итеп торган идем. Эштән кайткач, кабыздым да бу бара торган чараның видео трансляциясын тәрҗемә итә башладым интернетта. Шул тәрҗемә иткәндә ишеттем, шаккаттым. Минемчә, бездә Россия Федерация халыклары арасында өлеш керткән кешеләр күп. Рус телле википедистларның да өлешләре бик зур. Монда берничә шарт бергә туры килгәч, миңа эләкте дип күрәм. Һәм дә менә бу дәрәҗәне һәм аның белән килә торган әйтик иҗтимагый җаваплылыкны мөмкин кадәр дөресрәк үтәргә тырышам инде. Уңышлар сиңа. Зур рәхмәт. Киләчәктә менә бу уңышың дәвамлы булсын. Без әлбәттә сиңа мөрәҗәгать итәрбез. Һәм моның өчен сиңа сәламәтлек, уңышлар юлдаш булсын, гаилә иминлеге булсын. Шундый теге татар җанында ул үстергән әтиеңә рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта
тәрҗемәче Фәрхәт Фатхуллин булды. Ә мин Гөлнур Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булышам.